Wassalamu ala rasulillah wa ala sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Cuma gününün fazileti degan. Yani cuma gününün üstünlüğü. Günlerдің ең биігі cuma күні. Bu turunda Abdullah ibn Mas'ud şulay deydi. Oylarның ең zoru Ramazan ayı, günlerдің ең zoru cuma günü. Отнасында инде иң бийик күн ул җомга. Ел дәврендә иң бийик ай ул Рамазан ай санала. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, кояш чыккан иң хәерле көн җомга көне. Ул көнне Адәм яратылды. Ул көндә җәннәткә кертелде. Һәм ул көнне аннан чыгарылды. Кыямәт көне дә җомга көне булачак. Иң хәерле көн санала җомга көне икән. Ул берсе көнгә була иншаллах. Ул көнне Адәм яратылды җомга көнне. Җәннәткә кертелде, җәннәттән чыгарылды ди. Кыямәт көне кайчан була җомга көнне? Дөнья кайчан бетә җомга көнне? Кайсы җомга без белмибез. Яшелгән, просто әйтелгән җомга дип. Җомга көнендә яки төнендә вафат булу хәерле үлем булып санала. Но только бу иманлы кешеләр өчен инде. Җомга көнендә яки төнендә вафат булу хәерле үлем санала. Чөнки ул вакытта үлгән кеше кабер газабыннан имин булачак дип килә. Но бу бөтенсе түгел. Бу инде теге иманлы кеше, намаз укый торган кеше. Но кем җомга көне вафат булмады, это не означает, что ул теге газапта булачак. Юк, просто монда җомга көне үлсә или төнне үлсә, ул просто привилегия була. Üstünlük була инде. Андан Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, әгәр дә бер мусламан җомга көнендә яки төнендә үлсә, Аллаһ аны кабер газабына саклаячак ди инде. Бу просто üstünlük. Җомга сүзе гарәп телендә җамага фигыленнән алынган, ул җыйды дигән берләштерде дигән мәгънәне белдерә. Ягъни мусламаннарны җыя. Бу көннең җомга дип аталуы хакында галимнарның төрле фикере бар. Шуларның берсе Аллаһ Тәгалә бу көнне Адәмне кеше рәвешенә кертеп җыеп бетерде. Бер вакытны Абу Хурайра радиллаһу анһу Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу шундый сорау бирде. Эй Аллаһның илчесе, ни өчен бу көн җомга дип аталды? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтте, ул көнне атагыз Адәмнең балчыгы кеше кыяфәтенә кертелеп җыелды. Ул көнне дөнья бетә, һәм ул көнне кешеләр каберләреннән чыгалар. Ул көннең ахыргы 3 сәгатендә кеше Аллаһка дуга кылса, аның дугасы кабул була. Бу хадистә 3 сәгате дип килә, бер хадистә килә 1 сәгать бар дип инде җомга көнне. Менә җомга көнне шундый 1 сәгать бар. Без Аллаһ Тәгаләдән дуга сорасак, ул вакытта кабул була. Но бу сәгать буенча галимнар ике фикерендә инде. Нинди сәгать ул җомга көнне? Бер галимнар әйтәләр, имам хутбага менгәч, ул вакытта дуга сорасаң кабул була дип. Икенче мнение килә, то что икенде белән ахшам арасында. Иде ахшама хәтле 1 сәгать калгач, шушы сәгатьтә Аллаһ та дуганы кабул итә. Менә безгә шушы мөмкинчелекләрне күбрәк кылырга кирәк. Рамазан айда күбрәк Аллаһтан сорау кирәк. Ифтар алдыннан 1-10 минут калгач күбрәк дуга сорау кирәк. Җомга көнне 1 сәгать калгач ахшамга шуны кулланырга кирәк. Дуга кабул була дигән күбрәк. Андары икенче фикер буенча бу көн кешеләр җомга намазын укырга мәчеткә җыелганнары өчен әлеге исем белән аталды. Ибн Сирин әйтүенчә, җомга исемен Мәдинә шәһәре халкы бирә. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям Мәдинә шәһәренә килер алдыннан кешеләр җыелдылар һәм бу көнне җомга дип атый башладылар. Аңа кадәр гаруба дип йөртелә иде. Ягъни җомгада мусламаннар җыела башлады, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу Мәдинәгә күчкәч, Мәккәдән инде. Аллаһ Тәгалә җомга көнне мусламаннарга үзен зурласыннар, җомга вагазын тыңлап, иманнарын куатлатсыннар өчен атналык бәйрәм итеп билгеләде. Менә җомга көнне мусламаннар өчен зурласыннар, җомга вагазын тыңлап, иманнарын куатлатсыннар өчен бирде ди. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәллям шулай ди.
Дүсектә бу көн бәйрәм. Аллаһ аны мөселманнарга билгеләде. Кемдә кем җомага барса, гусел алсын ди. Ибн Маҗа бу хадисны китерә. Җомага барганда сүннәт, көчле сүннәт инде бу. Ягъни бар фарыз, бар сүннәт, бу көчле сүннәт. Гусел кыйнырга кирәк дип килә инде. Бүген көндән гусел кыйнырга мөмкинчекләр бик күп. Җылы душлар бар, пожалуйста. Мөшә ягаласын, пожалуйста инде. Моның вакыты, кайчан гусел ала торган вакыты, тон атканнан, җума көнне тон атканнан алып, җумага хәтле. Самый хәйле вакыты җумага алдыннан гусел белән тахарат алып килсәң, самый яхшы вакыты шул санала инде. Җума көненең башка көннәрдән өстенлеген дуга кабул була торган вакыты да күрсәтә. Мөхәммәд пәйгамбәр шулай ди. Җума көнендә бер вакыт бар, әгәр дә ул шул вакытта намаз укучы мөселман кешесе Аллаһтан бер хәйле нәрсә сораса, ул аны бирәчәк. Бухари бу хадисны китерә. Шушы хадистә Пәйгамбәр саллаллаху әйтә, менә шушы бер сагать бар. Миңа турында әйттем, либо имам хутба сөйләгәндә, либо соңгы сагать калганда инде ашама хәтле. Ибн Кайим әл-Җаузи бу вакыт турында шулай ди. Дуга кабул була торган вакыт буенча ике фикер бар. Беренче фикер буенча ул имам минбәргә менеп утырганнан башлап, җомга намазын укыганча хәтле. Менә тәмамлайтам, имам минбәргә менеп, менә монда утырганнан башлап, җомга намазын укыганча хәтле дип. Икенче фикер буенча ул икенде намазыннан алып, кояш байганча хәтле. Җомга көне дуга кабул була. Шундый бер сагать бар. Атналык бәйрәм булганга күрә, бу көндә нәфил уразасы тоту макрух гамәл булып санала. Ягъни җомга көнне аерым сайлап алып, җомганы нежелательно ураза тотыра аерым. Теге ул бергә барса була, анда Рамазан белән мәйли башка аерым син җомга көнне сайлап аласың именно ураза өчен, ул вакытта нежелательно санала. Чөнки ул как бәйрәм көне санала инде. Бәйрәм көне ул вакытта рекомендуется күбрәк теге ашарга дигән сүз түгел инде, теге ураза тотмаска яхшыра инде. Бәйрәм итәргә. Җомга көн башка көннәрдән мәчеткә барып, җомга намазы уку аерып тора. Бүгенгә булды. Субханакалла бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.